tanışayanlarımız, Әти һәм мин тапшыруын башлыйбыз. Сезнең белән мин Зәлия һәм Әти. Әйе, Әти һәм мин тапшыруында бүген қунақта музыкант-инструменталист, баяншы, жыршы, халықара конкурслар лауреаты шәп Әти Рәзил Камалов һәм Улы Сөләйман Камалов. Әйдәгез аларны көчле алкышлар белән каршы алыйк. Сәлам, Сөләйман. Сәлам, Рәзил. Әти һәм мин тапшыруында без яхшы әтиләрне сыныйбыз. Монда инде әтиләр үзләренең балаларын никадәр дәрәҗәдә яхшы белә икән, никадәр дәрәҗәдә аларның мөнәсәбәтләре якын икәнен тикшерәбез. Һәм тапшыру ахырында инде иң яхшы әти дигән менә шундый мактаулы исем тапшырачакбыз. Әзермесез? Әзерме? Я, кайфләр? Әйбәт. Ниләр белән шөгыльләнәсез соңгы арада? Соңгы арада инде Мин Сөлейман рәсем ясыйм, җырлыйм. Аны уку музыка мәктәбендә укый, шулай ук художкага да рәсем ясау буенча бик рәсем ясарга ярата ул безнең. Нәрсә ясадың соңгысы? Соңгы ясаган рәсемең? Мультиктан Стич. Кем әле ул? Шәп. Шундый зәңгәр монстр. Әйе. Ну, монстр. Инопланетянин. Балалар белән Бу куркыныч Юк. Куркыныч түгел ул. Ул тәртипле әйбәт. Әйе. Яхшылыкка өнди торганмы? Әйе, ул булышып йөри. Андый булса ярый. Нинди инструментларда уйныйсың? Музыкаль. Пианино. Уңышлар. Рәхмәт бик зур. Сиңа уңышлар һәм сабырлык күршеләргә. Шулай итеп, әйдәгез дуслар, Әти һәм мин тапшыруның беренче сынавын башлыйбыз. Беренче тур ул минеке, акылы үзенеке дип атала. Кызык исем, әйме? Ул минеке, акылы үзенеке. Димәк, малаең синеке, акылы үзенеке. Балалар шулай бит безнең һәрберебезнең дә. Тапшыруыбызның махсус хәбәрчесе Зифа Зиннурова Сөләйман белән аралашып алдылар һәм Сөләйманга берничә сорау бирергә өлгерде. Ул сорауларга инде Сөләйман җавап бирде. Хәзер шул ук сорауларны сиңа яңгыратачакбыз. Сиңа җавап бирергә кирәк. Сөләйман ничек итеп җавап бирде икән? Нәрсә дип җавап бирде икән? Аның кебек уйларга. Әйе, аның кебек һәм аның җавапларын белергә кирәк сиңа. Мәсәлән, әйдә беренче сорау. Беренче сорау. Ничәнче сыйныфта укыйсың? Балаң ничәнче сыйныфта укый? Бу инде Өченче. Өченче сыйныф. Һәм җавапны тикшерәбез. Дөресме икән, юкмы икән? Әйдәгез игътибар экранга. Сәлам, Сөлейман. Сәлам. Мин сине күрергә бик шат. Мин дә сине. Минем сиңа сорауларым бар. Беренче сорау. Син ничәнче класста укыйсың? 3-нче. Дөрес җавап. Дөрес. Өченче дөрес. Икенче сорау. Бу иң авыр сорау иде беренчесе. Хәзер калганнары җиңелрәк була. Бакчадагы тәрбиячеңнең исеме кем иде? Опа! Хәтерлисеңме икән? Бакчадагы тәрбиячесенең, Сөләйманның. Әле күп түгел, 3 ел гына узган. Сөләйманның үзенә дә кызык. Чөнки бездә белүгезчә бит инде 3 бала үстерәбез. Өчесе дә садикта, менә калганнар икесе дә хәзер бакчада. Сөләйман олысы бит инде. Әй, олысы бик күп тәрбиячеләр дә алышынып алды. Башта буталды. Искә төшереп кара әле. Ират идеме хатын-кыз? Хатын-кыз иде. Хатын-кыз ярар. Гүзәл Равиловна дип нишләптер? Кем дип? Юкмы? Ярым әйтәм. Әйтмә, ярамый, без җавапларын тыңлыйбыз. Син җавап әйт. Әйт. Ярар, Гүзәл Равиловна булсын. Гүзәл Равиловна. Гүзәл, әйме? Әйдәгез карыйбыз, Әйдәгез дөресме карыйбыз. икән? Бакчадагы тәрбияченең исеме кем иде? Эльвина Равиловна. Равиловна дөрес. Әйе. Ә исеме? Эльвина. Эльвина. Эльвина Равиловна. Эльвина Равиловна, зинһар гафу итә күрегез. Әле ничек тәрбиячеләр буталмый дигән, әйме? Ул күпме балаларның һәрберсенең әтисен, әнисен белә бит әле. Әйдәгез чираттагы сорау. Иң яратмаган ашамлыгың дигән сорау биргән Зифа безнең Сөләйманга. Так, иң яратмаган. Иң яратмаган ризык ашамлыгы. Бәлки әйткәндер брокколи дип. Брокколи дип әйткәндер дип уйлыйсың син, әйме? Карыйбыз. Тикшерәбез, әйдәгез Әйдәгез карыйбыз. тикшерәбез. Иң яратмаган ашамлыгың? Сыр. Ого, сыр.
Сыр. Сыр. Ni күгәрәк белән сплесен юк. Күгәрек сыр. Зәңгәр упаковкада. Аңладым. Киттек алга таба ярар. Бу 4-нче сорауны бирәбез. Мәктәп директоры булсаң, беренче булып нәрсә эшләр идең? Опа! Нәрсә эшләр безнең Сөләйман? Фантазиясы никадәр дәрәҗәдә икән, Мәктәп директоры булсаң, нәрсә эшләрдең? Монда бит әле җавап бирә кирәк, бала ничек итеп җавап бирә. Әйе. Шунысы кызык. Уйлый торган арада син ни эшләрдең мәктәп директоры булсаң? Менә кисәк кенә сиңа. Мәсәлән, мәктәп директоры булдың ди, һәм син хоп, Мотор парталар куер О! идең, сыза алмый торган. сездә дә бармы сызалармы Әйе. партага? Мин уйлавымча каникулларны озаграк эшләр идем. Каникулларны озынайтыр иде. Озынайтыр иде Сөләйман, Сөләйман. әгәр дә мәктәп директоры булса. Әйе, каникул озайтыр иде. Гарил җавап. Бер генә җавап. Аха. Мәктәп директоры булсаң, беренче булып нәрсә эшләр идең? Тәнәфесләрне 30 минутка эшләр идем. 30 минутка кадәр тәнәфес. Бер тәнәфес 30 минут. Хәзер тәнәфес ничә минут сездә? 1:20. 20 минут. 10 Беренчесе минут. 20. Иң зурсы Юк, 20. иң беренче 5, Беренчесе икенчесе 5, өченче 20, дүртенче тоже 20. 20. Димәк, син инде һәрберсен шулай 30 минут Әйе, әйе. эшләрдең, Анары син вообще кичке 9-да гына Кичкә кайтып генә керәсең. Дәресләр Анысы да бар, ул ягы да бар. Разил, искә төшер әле мәктәпне үзегез тәнәфестә. Нәрсәләр эшлидегез? Тәнәфестә сөйләшә идек, аралаша идек, уйный идек, нәрсәдер рәсемнәр ясый идек. Анда ул вакытта анкеталар тутыра идек, хәтерләсәң. О, Әйе. анкета, әйе. Анкеталар биреш, тутырып, китапта. Беренче социаль шелтәр. Әйе, Әйе. Без әле тәнәфестә мәктәпнең тәрәс төбендә уйныйдыр, сагызның эчендәге рәсемнәре бар бит. Шуларны уйныйсың, бай, басасың да кисәк кенә. Икесе бергә әйләнсә, синеке. Бездә уйныйдык, түрке бездә мондай түгәрәк фишкалар. Бар иде андый Әйе, фишкалар да. Пикачулар, теге Әйе, мультиклардан. Безнең заманда Пикачулар юк иде әле. Ләкин соңрак чыга башлады соңрак ниндидер чыкты. шундый фишкалар, әйе. Шулык система буенча. Шулар гая шулай итеп. Анда ни? Берәсен дә идең. Әйе, былай торып берәсендә капланса синеке. Мәктәптә, ашханәдә кабартманың бәясе күпме? Кабартма бәясен белмим, чөнки безнең карточка белән анда ашатылар, шул обед 94 суммасын шул тирә. 90 сум тирәсе, алар завтрагы бушлай, обед белән төшке аш түләп. Ансының бәясен беләсең. Шул 180 сумга чыга бага инде. Кабартманыкын гына? Ансын белмим, алганы юк. Тикшереп карыйк. Ашханәдә кабартманың бәясе нинди? Белмим, анда ничә сум торган икән күрсәтелмәгән. 1.15 сум. Бер 10-15 сум. Ләкин үзе дә Белмим. икеләнә, белмим ди Сөләйман. Яхшы, бу сорауга без моны кабул итәбез. Әйе. Киләсе сорау. Телефоныңда ничә уен бар? Опа! Телефонда. Аның уеннарын шутлап чыгып. Хәзер син уйлап кара, син нинди телефон алган идең аңа? Ничә гигабайт хәтерле? Шуннан чыгып. Бер 7-8 дип уйлыйм. Җиде- Уннан артык түгел. Уннан артык Әйе. түгел. Яхшы, 10-га кадәр. 10-га кадәр. Кабул иттек. Телефоныңда ничә уен бар? 1 уен. 10 уен, Төгәл. дөрес, афәрин. 10 уен, әле безнең бармы сораулар? Соңгы сорау Әйдә. калды. Урамда яратып уйнаган уеның нинди? Урамда яратып уйный торган уен. Велосипедтә йөрү. Велосипедта йөрү. Ансы уен түгел бит. Малайларның инде ул. Минем күз алдына шундук килде бер уен, мәсәлән, малайларның инде. Ну, футбол туп тибу. Безнең анда площадкада каралган җирләр бар. Бар. Әйе. Демәк, футбол. Футбол булсын. Мин дә шулай дип уйладым, нигәдер. Малайлар дигән шундук футбол. Туплар бар күп анда өйдә. Әйе. Шуңа күрә. Футбол. Әйе. Карыйбыз. Урамда яратып уйнаган уеның нинди? Сыкыртышкан. Опа! Нинди? Сыкыртышкан. Сукырчкан. Кагыйдаларны аңлатып китәле ничек әле ул? Анда күзләрне йомасың да, и син ни кешеләрне табырга тиешсең. Әйе. Русча әйтмешне жмурки дип әйтәләр. Ну, жмурки. Бу шул мәйданчыкта уйныйсың мин моны. Күзне йомасың да, бит анда бит качалар, йөгерәләр, син йөгереп барып, аны бәрелергә мөмкин бит, кайда булса. Юк. Анда әйтәләр. Шулай дип безнең Сораулар бетте. сораулар тамам. Афәрин, көчле алкышлар. Икенче турга күчәбез. Ул безнең музыкаль тур. Музыкаль тур бик кызыклы тур. Без 6 җыр сайладык. 3 җыр сиңа, 3 җыр Сөләйман сиңа, әйме? Син тыңлыйсың шушы колакчыннардан яшьләр Заманча тыңлый торган, җырны, әйе. заманча җырларны тыңлыйсың да,
Шуны син көйләп бирергә тиеш Сөлейман аңларлык итеп, белерлек итеп. Аңлатып бирергә тиеш. Сүз белән түгел. Сүз белән Сүз белән түгел, Сүз белән ярамый. ярамый. Җырлап бирергә ярамый. Мырлап бирергә кирәк. Сөлейманга без менә сез тыңлый торган җырларны Безнең заман бирәчәкбез. җырларын Һәм ул да шулай ук мырлап анда, мияулап. аңлатырга тиеш була. Без белергә тиеш инде. Әйе. Башлап карыйбызмы? Сез нинди җырлар тыңлыйсыз? Гомумән тыңлыйсызмы? Машинада җырлар тыңлыйсызмы? Әйе. Йөргәндә бергә. Әйе. Татар җырларынмы, әллә башкамы, нинди стильдә? Рус та, татар бар да, инглиз телендә дә. Аха. Әти нинди җырлар тыңлап йөри? Үзенекен. Үзенекен тыңлый. Шулай итеп, Аллага тапшырып башлап карыйк. Әйдә ки колакчыннарны. Аңладым. Юк, син килә. Ла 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 ла. Sigma Boy? ла. Дөрес. Sigma Boy! Тыңлап карыйк әле, шулмы юкмы? Sigma Boy. Бу безнең яшьләр арасында бик популяр җыр. Була яшьләрнең бит әле үзләренең аның ниндидер биюләре дә бар. Бармы сезнең тектоникта ниндидер бии торган хәрәкәтләр? Бигән юкмы? Юк. Юк, алай. Ана күбрәк кызлар язады. Mana. Mana bit bağıralarlı. Bu bulda bizning Betsy Әйе. hem Maria Yankovskaya ekan. Sigma Boy deb ismlangan jir. Ketdik aydag'iz, hazırmı ikinci jırga? Hazır. Ayda. Mana bilmaydir belki. Hazır. Hazır. Men bilmayman durusini aytganda. Men de. Sen de bilmaysan. Yo'q, men uni jırlavchisin bilan. Jırlavchisi menda eshitganim bor. Bu jırlar bir og'irroq saylangan axir. Kela. Na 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 na. Süleyman. Bilmaydir Men abi. bilmem. Men Qo'shib bilmem. qaraylik aydagiz. Aydagiz. Ana tanıganı yok. Bu kızı men bilen. Ha, bilasan? Biz bilan birga o'qidik. Yo'q, uni bilmayman. Eshitmagan edim. Sen tupurdatib jırın bilmaysanmi? Tupurdatib yugurak kishib baxit. Yo'q, uni bilmayman. Ansın Nasıl bilirsən. jır? Bu iyi, dışayt. Jırlay buni şulay deb atalgan jır bulgan ekan bu. Ağırroq jır saylangan. Яшьләр тыңламый торганрак жыр булган баймы? Һәм соңгы жырыбыз. Әйе, әйдәгез. Айда, Разилгә соңгысы. Монсын сен белергә тиеш. Моны. Безнең Рәхим ярата бу. Әйе. Исеңә төшер, Сөлейман. Ayda, исеңә төшер. Ana bilmaydir ol Ha? belki. Bu benim yaşımdagı jır. Bu, синең яшьтәгеләр тыңлыйлар, популяр. Танымадыңмы бу җырны? Yo'q. Әйдә тыңлап карыйбыз. Аның әле клипы да бар. Клипта нәрсә алда урман. Шилио. Yok, ишкәнең юк иде менә. Марат Яруллин. Тукран. Тукран дип исемләнгән җыр. Yo'q. Юк, белмисең, айма. Ярар. Яхшы. Хәзер сиңа күчәбез әйдә. Менә кызык була, бу җырларны мин барысын да беләм дисә хәзер Сөлейман, Не кылса беләдер ул. Киресенчә. Монда инде Сөлейманның белүе кирәкме, Сөлейманның көйләп бирүе кирәк. Аңладың ничек көйләргә? Әйе, все. Анда ла да ярый. На-на-на, та-та-та, мяу-мяу-мяу. Әйе. Да ярый. Иң мөһиме җырлап бирмәскә, сүзләрне Әйдәгез, әйтмәскә. киттек. Әзерме? Әйе. Әйдә. Сөлейман инде әзер. Күптән әйдәгез дип. Эштәсе килә минем. Нинди җыр икән дип. Киттек, без кушылды. Та-та-та-та. Та-та-та-та, та-та-та-та-та. Чунга-чанга, синее басло. Чонга-чанга тыңлыйбыз. Чунга-чанга. Чунга-чанга. Синее росло. Mana bilen. Ben seni bilemem.
Шунга шанга весело живет. Арзанат. Шунга шанга деп жырлайды. Весь купает. Шунга. Остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто. Шунга шанга. Мен аны ишеткенім бар, но сөздерін білмеймін. Мультфильмін қарағаның бар ма? Буғай бар. Мына, ол шундук танып алдың ба? Сен шундук дұрыс итеп күйләп бирдең. Афәрин. Бу Анатолий Горохов һәм Аида Ведищева Шунга шанга. Шунга шанга. Жарайды. Киттек, икенчесен тыңлайбыз айдагыз. Тыңлайм. Сен білген жыр. Ашқына көңіл, ашқына туған яқ, ашқына. Талпына көңіл, талпына ашқына. Тыңлайбыз. Василия Фаттахова. Туған яқ, туған яқ, туған яқ. Ең güzel ғазиз яққа, туған яқ, туған яқ. Жел-желеклері пішкен яқ, туған яқ, туған яқ. Ашығым қойнылыққа, туған яқ, туған яқ. Талпына көңіл, Талпына ашқына, ясуына түзгені, қайылықтан желек пішкен, тез өріліп түзгені. Чек жырламайсың енді бұл жырын айымы. Туған яқ Василия Фаттахова. Афәрин. Афәрин, әліға икісінде дұрыс әйтті біздің Разил. Үшіншісі, мен өзім әлі. Соңғы. Соңсақа жырлайбыз. Нешік итіп күйлер икен Сулейман. Айдалі. Айдағыз. Тыңлайм. Татарстан Республикасы гимна. Мәңгі яші ғазиз отарыбыз, алтын тілейіз гүтілі, өмірлікке яқын туғанылып, яши бізді түрлі милләтлер. Афәрин, күшті алқышлар біздің қонақларымызға. Афәрин, шәп, Сулейман, шундық. Ең бірінші ноталарынан уқ, ол электріп алды, һәм Чөнки алар бу гимнны Понедельниктан мәктәптә без җырлыйбыз. Сездә шулай ма? Әйе. Дүшәмбе көнне, димәк, иртә белән линейкада басып. Шуңа күрә сүзләрен беләсез. Россиянең да Син белмисеңме? гимнын җырлыйбыз. Белмейсің? Білмеске енді бұл жырыны түрлі уятып сұрасылар да білем. Сен нәрсе? Бұл біздің Татарстан Республикасының ғұрурланып жырлай тұрған гимны еді. Һәм біз ғұрурланып басып жырладық, Аллаға шүкір. Рахмет сізге, біз көшеміз Шираттағы турға. Ул турның исеме әйе, юк, юк дип атала. Бұл ең яратқан сынауы Зәлиянің. Әйе, минем турым дип атыйм. Анда тартма, алар бүгін Сулейман белән нәрсәләр серләштеләр, сөйләштеләр. Сулейман монда үзенең нәрсәсендер алып Алып килеп. килде, һәм без аның менән матур тартмага яшердек. Һәм хәзер сез сорау бирергә тиеш, Сулейман һәм мин әйе яки юк дип кенә әйтә алабыз. Әйе. Нәрсә салды икән ул анда? Без Сулейманга һәм Зәлиягә сораулар бирергә тиеш. Сез әйе я юк кына әйеме? Әйе һәм юк буталма. Син кай вакытны җавап бирә башлыйсың? бу киемме? Кием дип атарга буладыр мен калса. Бу уенчыкмы? Юк. Бу кыш көне кияләрме? Юк. Кыш көне дә кия алалар. Ул өйдә кия торган. Юк. Урамда кия торган. Бәлки. Илдә юк, урамда бәлки. Мәктәпкә алып бармыйбыз аны. Мәктәпкә алып алмый. Буа. Анда кирәге юк. Кирәге юк. Ул кәгазмы? Юк. Ул чүпрәк. Сулейман, син җавап бир. Син Сулейманнан да сорый аласың, алар Юк, икесе. чүпрәк түгел. Чүпрәк түгел ул. Юк. Чүпрәк түгел. Ул катымы?
Йомшағырақ. Ол резиновый ма? Әйе. Резина. Резина. Ул сеңер ме әлі? Yok mu? Yok. Резинка түгіл ме? Ойыншықта түгіл. Ластик бәлки. Yok, мәктепте керек бетін ансы. Киім. Киім. Киім элемент. Бәлки бұл бассейнға шапка. Дұрыс. Дұрыс, афарин! Бассейнда yüzу башлығы бұл. Мен туқымамы дегеш, мен айтам, шекен жоқ деп айттыңыз туқыма. Бұл бет шыннан да... Бұл резин шапка. Бұл резин. Мәктепте керек бұла дегеш, не деп қалды? Мәктепте керек боларға мүмкін. Мүмкін. Қай бір мәктеплерінің бассейнлары бар. Урамда да бассейн, күшкіні да бассейнға кіріп болады. Бұл, демек, бассейн yüzу үшін башлық еді. Мәне бет. Әти һәм мен тапшыруының сынаулары тәмам. Нәтижелері әйбәт. Бар көңіллілік бүтін дүнияда бар білген бүгін. Нәрседер bu min белән бәйрәм бүгін, бәйрәм бүгін. Нәрседер bu min белән бәйрәм бүгін, бәйрәм бүгін. Шын бәйрәм бүгін бізді әти һәм мен тапшыруында. Рәхмәт сізге бәйрәм бүләк еткенігіз үшін. Енді біздің тапшыруымыздың қағидалары бойынша сен өзіңнің ең яқшы әти деген исіміңні исбатладың. Һәм тапшыруымыз исімінен сеңа мына шушындай сын бүләккә. Рахмат. Шушы исемгә лайыклы булып, гомер буена тугры калып яшәргә язсын. Ә без инде хөрмәтле безнең дусларыбыз, әтиләр һәм миннәр сезнең белән саубулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!